Bugün özünün birinci ciddi юбилейін 10 yaş dolu günün güzel kız bala Kulikova Diniya Usman kızı karşılıyor. Motor gönür beyremi bilen ihlastan ana etisi Usman, enisi Nuriye, enisi Kamil, babaları Ayse, Arslan, abileri Najiye, Nazire kıtlap jeli dileklerin jitkireler. Tatlı balakayыбыз 10 yıl elik biz әти-әниеңнең күгендә бик кичкенә генә, әмма шул ук вакытта җылы һәм якты булган матур йолдыз кабында. Ул синең кызыбыз. Сине бик көчле яратканга без һәр вакыт җир шарында булган бар изге теләкләрне генә сиңа юлладык. Шундый күркәм булып та кал. Әти белән әниеңне һәр вакыт бүгенгедәй сөендереп яшә. Саулыгың нык, бәхетең олы булсын. Шул кадәр тиз вакыт чаба. Әле яңа гына сине кулыма алган идем төсле. Бүген 10 яшьлек юбилейеңне каршылыйбыз. Ләкин шул кадәр яшь булса да, без сиңа балачак белән саубуллашырга ашыкма дип телибез. Хыяллан һәм бар теләкләрең дә чынга ашсын. Ярат һәм кадерлә үз гаиләңне. Нинди генә эшкә алынма, барысы да җиңеллек белән сиңа бирелсен. Көнләшүчеләр һәм дошманнар янәшәңдә булмасын. Тугрылыклы дуслар гына синең гомер барышыңда яннарыңда атлап барсыннар. Минем яраткан апакаем, дип дәвам итә хатны энең Камил. Бүген мин дә юбилейың белән котлап, һәр вакыт йөзеңдә елмаю торсын дип телим. Бер кайшанда моңаю өчен сәбәп булмасын синдә. Яраткан оныгыбыз, беренче түгәрәк туган көнең белән сине. Бүген әби бабаларың шул кадәр сиңа карап сөенәләр. Ышанып та җитә алмыйбыз, шундый тиз үсеп килүеңә. Безнең өчен син бик кадерле балабыз. Һәр вакыт шундый ук матур, шаян, бәхетле бул. Бар казанышларыңа да сөенеп кенә алда торыйк. Куянчыгым, татлы алмам. Син дөньяга килгәч мин бәхетемнән күкләргә чөйдем, дип дәвам итә бу язманы Наҗия әбиең. Чөнки бар малайлар арасында син минем өчен кояшым булдың. Син беренче ярдәмчем дә, иң яраткан оныгым да балакай. Барыбыз да сине бик яратабыз һәм әкияти бала чагыңның бер дә сагышларсыз булуын телибез. Диния дигән исемең бигрәк килешеп тора. Чәчкәдәй күркәм йөзләрең җиргә елмаеп тора. Телибез ихлас күңелдән сиңа саулык, исәнлек, бирсен Раббым бәхетләрең тормышыңа җитәрлек. Ярдәм итеп, терәк булып, яшәр өчен дуслар бар. Туганнары булмаганга бу дөнья балам бик тар. Бар казанышларыңа без горурланып карыйбыз. Синсез үз тормышыбызны без күз алды алмыйбыз. Әби бабаларың сигә, әти-әни ярата. Синең сабыр карашларың сүзсез барын аңлата. Диниябез котлы булсын 10 яшең тулган көнең. Мин дөньяга килдем диеп авазлар салган көнең. Кадерле Динюшка, бар теләкләргә дә чын күңелдән кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп ал әйдә, бәхетле бул. Син туганда балакайым, яңа йолдыз кабынды. Әниең белән көттек без, бик озак шул таңны. Ничек синсез яшәгәнебез, бу якты дөньяларда. Син яңарттың бәхетләрне, Кылын шағым кыз балам. Кызым сине кояш үзе, иртәм тұрып уята. Керфекләрің арасында бар җиһан сулыш ала. Ялтыр ай сиңа ымтыла, байыштан таңга тиклем. Нурларын сибеп югала, шибәрлегең шул тиклем. Туган көннән туеңача, сакладык җил давылдан. Сине бүген озатабыз, үз аллы тормышыңа. Фәрештәләр канат кагып,
başışlarыңда. Тик бәхетләр, тик шатлыклар, юлдаш булсын юлыңда. Кызым, сине кояш үзе иртән торып уята. Кәрфекләрең арасында бар җиһан сулыш ала. Ялтыр ай сиңа омтыла, байыштан таңга тиклем. Нурларын сибеп югала, чибәрлегең шул тиклем. Әниеңнең яшь чагыдай торасың күз алдымда. Аныкыдай карашларың хәтерләтә барсында. Горурлыкта, сагышта бар күз яшьләрендә безнең. Кайчан гына үсеп җиттең син колынчагым минем. Кызым, сине кояш үзе иртән торып уята. Кәрфекләрең арасында бар җиһан сулыш ала. Ялтыр ай сиңа омтыла, байыштан таңга тиклем. Нурларын сибеп югала, чибәрлегең